Йөрәкләрне ушка кысып елыйм. Бүген килдем синең яннарга. Сәлам улым, ни хәлләрең барсың? Ничек аны миңа аңларга? Бер ел узды, мәңгелеккә китеп, мине тәмам ялгыз иткәнгә. Бер ел узды, тәрәзәгә сарылып, кайтыр әле балам дигәнгә. Ни кадәр авыр һәм йөрәк изгеч хәтер хатын Россия Федерациясе батыр герое, Иске Кулатка эшчеләр поселогы егете Насыров Рамис Илдар улына багышлыйбыз. Татлы балам бик көтеп алынган, икенче улым булып, якты дөньяга мул август айында 1989 елда аваз салды. Хәзер дә хәтерлим. Тере, зәңгәр төсле күзләре белән минем күзләремә карап, әнкәй дип дәшәсең дә, бөтен дөньям тула иде. 1996 елның 1 сентябрендә Иске Кулатка 1 номерлы урта мәктәбенең бусагасын атлап кердем. Шук, шаян, әмма тырыш балам бер генә дә йөземә кызыллык китермәдең. Мәктәпне тәмамлап, Иске Кулатка механика технология техникумында технолог һөнәрен үзләштердем. 2009 елның ноябрь айында армия сафларына алындым. Хәрби хезмәтен Саратов шәһәрендә намуслы килеш үтәп кайтты. Әмма аның күңелендә бала чактан ук сакланып килгән хыял, хәрби булу теләге янды. Шуңа да ул 2015 елда контракт төзеп, Самара өлкәсенең Рощинский поселогында хәрби хезмәттә булды. Хәрби хезмәт вакытында Таулы Карабахта тынычлык урнаштыру миссиясендә катнашты. Моның өчен медаль белән бүләкләнде. Шулай ук Суриядәге хәрби хәрәкәтләрдә катнашты. Моның өчен Суриядәге хәрби операциядә катнашкан өчен медаль белән бүләкләнде. Шулай ук хәрби бердәмлекне ныгыткан өчен медаль иясе дә булды. Өстәвенә сугыш хәрәкәтләре ветераны дәрәҗәсен алды. Һәрбер хәрәкәттә узатканда йөрәк изелеп кала иде. Әмма аның бер дә борчылмагыз, мин сезнең өчен һәр вакыт үз-үземне саклармын дигән сүзләре тынычлатты. Шуңа да Украина җирендә барган махсус операциядә катнашырга киткәндә, чираттагы бәрелештә катнашу дип кенә кабул иттек. Әмма бу юлы язмыш үзенчә көйләде. 2022 елның 13 апрелендә махсус хәрби операция барышында улым һәлак булды. Моның өчен ул үлгәннән соң батырлык ордены белән бүләкләнде. Әлеге хәбәрне китергән көнне гомеремнең иң кара көне итеп кабул итәм. Аяк астымнан җир югалды. Аяк кына бу минутларны исемә дә төшерә алмыйм. Ятим бала, парсыз хатын, кайгы тулы ана, сагыш тулы кардәшләре. Беребезнең дә бу хәбәргә бер генә дә ышанасыбыз килмәде. Рамис бит ул бала чактан ук бик ягымлы булып үсте. Сеңелесе Юлияны туган көненнән ук алып үзе үстереште дисәк тә ялгышмабыз. Араларында еллар күп булса да, алар аерылгысыз туганнарга әйләнделәр. Үсеп җиткәч тә бар серләрен уртак бүлделәр. Безне әти-әнисен ул аеруча хөрмәт итте. Әтисенең армия турында сөйләгәннәрен яратып тыңлый иде. Һәр вакыт ял көннәренә өйгә кайтырга ашыкты. Өйдәге бар төзекләндерү эшләрендә ул үзенең алтын куллары белән ясады. Бер кайчан да зарлана белмәде. Шуңа да үлеменә бер көн калыйм дигәндә миңа борчылма, мин кайтачакмын әнкәй дип язды. 2014 елның 25 апрелендә алар Динара белән матур гаиләләрен кырдылар. Мәхәббәт җимешләре булып татлы оныгым Аминочкабыз туды. Ул әтисенең күчермәсе булды балакай. Сагынып киткән җиреннән көтеп ала иде. Аның күзләренә карап, баламны юксынам. Барыбыз да мәңгелеккә ятим калдык. Киттең балам, батырларча сызып гомереңнең матур юлларын. Тик бер генә кышып алыр идем, сузар идем сиңа кулларым. Синең тавышың колагымда чыңлый, еламады төсле ул миңа. Булдыра алмыйм балам, бик юксынам, барыр юллары әмма юк сиңа. Төшләремә килеп кердең дә син, сүзем тапмый карап утырам. Әллә инде кайгы хәсрәтемнән шашып балам тәмам кытырам. Шардуганга килеп кунган кышкай юаткандай нидер сайрады. Синең рәсемең мине кисәткәндәй кырыс кына итеп карады.
Овыр балам синсіз яшәүләре, ләкин булам көчле, сүз бирәм. Шәшкәләрең шингән сайын улым яннарыңа кабат мин киләм. Тыныч кына ят син гүрдә балам, килгәл әле зинһар төшләргә. Китеп бардың мәңгелеккә диеп, бу кайгыдан белмим нишләргә. Мәрхүм милләттәшебез Рамис Илдар улы Насыровның ятар урыны Гөлбакча, керәсе урыны җәннәт булсын. Якыннарының әнисе Фирүзә Гамир кызы, әтисе Илдар Равил улы, тормыш иптәше Динара, кызы Аминаның, абыйсы Раил, сеңлесе Юлияның тирән кайгысын уртаклашабыз. Батыр якташыбыз истәлегенә алдагы җырны яңгыратабыз. Peşine kas kırar